Радиф Ябаев. Рәхмәт сезгә, кызлар, җегетләр. Инде хәзер Сабанту сәхнәсендә эстафетаны Татарстан Республикасының атказанган артисткасы Алмас ЮСИга тапшырабыз. Өр-яңа җыр белән язмышым син. Сәхнәдә Алмас ЮСИ. Сәлам, яраткан Мәскәү. Алдама. Берләшеп бик хәзер. Алмазым минем диме, ничек булса шулай ярат, бары шул кирәк миңа. Бу син мәңге яннарымда, уртак булсын язмышым. Гашик җаным, бәхетле синдә гомер агышым. Бу син мәңге яннарымда, Гашик җаным, бәхетле синдә гомер агышым. Өзелеп сиңа гашик булдым, назларыңнан туймамын. Сөю газаплары булмас, гашик җанны тыймамын. Бу син мәңге яннарымда, Гашик җаным, бәхетле синдә гомер агышым. Бу син мәңге яннарымда, уртак булсын язмышым. Гашик җаным, бәхетле синдә гомер агышым. Yazlarım bul sindir mağla kışım. Nişik bulsam da seyermen bularman ay kıyaşım. Bul sin menge yanlarımda, urtak bulsun yazmışım. Gashik canım, bәхетле sinde ömer ağışım. Bul sin menge yanlarımda, urtak bulsun yazmışım. Gashik canım, bәхетле sinde ömer ağışım. Gashik canım, bәхетле sinde ömer ağışım. Sinde ömer ağışım. Татарстан Республикасының атказанган артисткасы, Мәскәү кызы Алмас ЮСИ. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, хәзер инде сәхнәбезгә тагын бер матур җырчыбызны чакырып чыгарасым килә. Каршы алыгыз сәхнәдә Татар моңы конкурсы лауреаты Альфия ШИРАПОВА. Парень, сядь. Всем привет, друзья!
Hörmetli tomoshachilar, birden bir matur qizlarimiz sahnada estafetani olib bora. Hozir endi qarshiligiz sahnamiz turida Tatariston Respublikasining ot qozongan artistasi, sizga tanish jirshimiz Альфина Аметзянова. Присядьте. Esenmisiz do'stlar, bayram tilaymiz. Biringizni barimizdan birgalab aytaymiz.